Көзілі күнел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, көзге көз қарашып тапшыруында. Ей хатын қыз, сүйерлік һәм сүйдірерлік кішлерің бар. Көңіліңнің хыял диңгез көклері бар. Бураннарда язлар болып жылытасың, құяш болып йырақ тұрып. Көзге көз қарашып тапшыруның шираттағы шығарылышын тәқдим етем. Мен аның авторы һәм алып барушысы Зифа Нагаева. Туған тел белән бергәсез. Без башлыйбыз, якынрак килегез. Ни өчен мондый сүзләр белән башладым? Бүген мин сезне нәзакәтле, моңлы сандугач, тыйнак, сабыр холыклы хатын-кызларыбызның берсе белән таныштырып үтмәкчемен. Кем икән ул дип багасыздыр экраннарга. Игътибар. Сиңгенә бер сиңгенә үзәгемне үзәсең, үзәк ничек өзелгәнен беләсең бит беләсең. Күз карашың йөрәгемә сагыш сала сөю сала, бер елмаеп күз сиреп белсәң йөрәгемдә нуры кала. Тавышың моңа, иркәли жанны, нинди генә матур сүзләр әйтергә тагын дип башлыйк әле. Илзидә Госманова. Шул ук Илзидә Рәхим кызы Госманова. Официаль рәвештә әйтсәк, сине якынайтсак туган тел аша. Илзидә Казаннардан очып килеп җитештең. Үзең килердән алда бик матур итеп соңгы аралыкта синең клипларың, җырларың туган тел дулкыннарында әледән-әле яңгырашта булып тора. Димәк, халык берни кадәр белешмәләр алган. Ләкиннәрдә минем максат сине бөтенләй инде кем ул Илзидә Госманова дигән зур сорауга җаваплар белән кеше күңелләрен кинәндерү. Кәйфләрең ничек кенә? Исәмсез Зифа ханым, исәмсез хөрмәтле тамашачылар, телевизор караучылар. Хәлләрем әйбәт, менә Татарстаннан, үзебезнең Татарстан башкаласы Казан шәһәреннән кайнар сәламнар алып килдем сезгә. Кичә генә килеп җиттем. Әле ныклап кына аяк бастым дип әйтә алмый торасың. Шулай бит сәнгатькә. Ләкин дә үзеңнең изеңне ярып киләсең. Үзеңнең төркемең бар. Шул аралыкта аз гына, җай гына булса да күңелеңдә шундый урын алганмы фикерләүләрең? Кеше мине белә. Халык мине санлый, яраткан тамашачыларым бар инде дип әйтә аласың. Менә чынлап та сез әйткәнчә, мин әле профессиональ сәхнәдә күптән түгел, 4-5 ел гына зур сәхнәгә аяк басканыма, менә соңлабрак булса да үземнең хыялымны тормышка ашырып киләм. Инде үзебезнең Татарстанда, Казанда шактый гына концертлар куярга туры килде. Менә хәзер инде Башкортстанга, Башкортстан тамашачылары белән таныштырасым килә җырларымны, үземнең сәнгатемне. Инде бәлки күп шактый кеше беләдер, моңнарны ишеткән, җырларны ишеткән кеше, белмәгән кешеләр дә күптер. Әлбәттә, теләгем зур, шушы Башкортстан якларында да танылырга, һәм дә инде шушы Уфада үземнең тамашачымны, Уфа якларында Башкортстан тамашачымны белән якынрак танышасым килә. Хәзер инде җентеклерәк тукталышта булып китәсе килә. Казаннардан, Татарстаннан килде дип таныштырсак та, безне тирә-як өлкәләрдә, шул ук Казанда, Башкортстанда гына түгел, бик матур итеп кабул итеп туган телне якын итеп карыйлар. Шуңа күрә дә сиңа булган караш, сиңа алына торган белешмәләр алар өчен бик кирәкле булыр дип уйлыйм тапшыру аша. Илзидә, син балык бистәсе, югары ырга Авылында Авылыннан туып үскәнсең. Әйдә китик әле, 5 бала үскәнсез. Гаиләдә әтиң матур итеп корайда уйнаган, сыздырып, әниң моңлы итеп җырлаган. Ничек хәтерлисең шул елларны, кичкенә чакларны? Минем инде менә үземне белә белгәннән, үземне шул 4 яшьләрдә белгәннән, беренче җырладым 4 яшемдә сәхнәгә менеп үзебезнең авыл клубында. Шул вакытта хыялым җырчы булу иде. Һәм мин гаиләдә 5нче бала, төпчек бала. Әни мине соңгы алып кайткан. Әним өлкән яшьтә инде. Әтием кызганычка каршы инде күптән юк, ул фаҗигале рәвештә вафат булды. Без 5 бала кайнап үстек, шушы җырлап, җырмың арасында
Бүтін клубта бүтін чараларда, мәктәптә шул актив җырлап, шулай үстек, шулай сәнгатькә мәхәббәт менә шул бала чактан башланды инде безнең. 4 яшеңдә минем белүемчә сине әниең клубка нидер чарага алып килгәндә, син качып кына өйрәнгән булгансың туган телне. Әйе. Шулай бит, һәм шунда концерт булганмы, номерлар күрсәткәннәрме, әниең әйткән, туктагыз, минем кызымның да әзерләгән ниндидер бүләге бар, тыңлап кына карагыз әле, җырлатыйк әле дип. Шулай бит. Әнием бик батыр шундай теге юморга бай кеше, хәзердә шундай сүзле. Яни элек бит инде докладлар укыйлар иде. Доклад башта концерт алдында доклад укыдылар, аннан соң әни торып басты да, мин яны аптыраттым инде һаман итәгеннән тартып утырам, кайчан җырлыйм. Ул шыдый алмады шулай. Иптәшләр, тыңлагыз әле, минем кызым җырлый хәзер. Тыңлап алыгыз әле башта концерт башланганчы дип. Шулай бөтен халык кул чапты, мин йөгереп менеп сәхнәгә туган телне җырладым да, йөреп төшеп тә киттем. Менә шул минем хәтердә бик. Күзләреңдә синең карурман, күзләреңдә синең айнаңа нуран, тавышыңда тургаймыңа. Ла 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 ла. Инде мәктәпне тамамлыйсың, мәктәптә инде мин сине үтә күреп торам, син инде лидер булыбрак йөргәнсеңдер, кайдадыр шунда, яхшы гына укыгансыңдыр, шулай бит инде билгеләргә өлгәшә идең. Былай ишлегә укымадым инде, 4-5-легә. Шулай чынлап та безнең классыбыз бераз шуграк, шундай укытучылар һаман әрли торган класс булды инде. Бездә менә 4 кыз бар иде, шундай аерылып тора торган инде, шундай булды әзрәк теге. Шуграк вакытлар булды инде мәктәп еллары. Хәзер инде авылдашларым, классташларым да, укытучыларым да бик сагынып шулай искә алалар, очрашканда бик җылы каршы алалар, горурланалар. Мин дә алар белән горурланам, менә шулай аралашып яшибез. Мәктәптәге беренче җырлап, ул вакытта бит әле аудио язмалар гына чыгыша, синең яшьлек балачак вакытында, безнең балачак вакытта ул да юк иде. Шул гына вакытларда үзеңнең кичкенә чакта шулай йырлап биргән язмаларың сакланганмы? Кызганча каршы юк бугай. Юк, бала вакыттагы бик җитди кабул ителмәгән булып чыгаш. Әйе, теге. Бала җырлыймы, җырлый? Әйе. Анда язмалар юк. Мөмкинлек булмагандыр инде маңа. Абылай фаталар. Һәм менә ничәнчедер сыйныфта укыганда, укыган вакытларда бит инде ничектер күз белән, күңел белән кемгәдер караш билгеләнә башлый. Аннары үсмер вакытта инде үзең дә үзгәреш кичерә башлыйсың, күзгеләргә күбрәк карый башлыйсың, бизәнгечләр эзләштерә башлыйсың. Шул вакыт арасында мәктәптә беренче хисләр, мәктәп вакытында беренче хисләр туа. Бу беренче хисләргә ни өчен мин әле үк тукталасым килә, ул синең гомерлеккә азата барган хисләр булып калган. Чәчеңнән тартты микән, үргешеңнән берәр килеп, берәр төрле эндәште микән, берәр вакыт әллә портфелеңне дибез, сумкаңны игә алып кайтты микән, велосипедләрдә йөриләр иде, егетләр куеп алып кайталар иде бит инде җиңелрәк булсын дип. Кайсы вакытта мәктәптәге мәхәббәт туып китте икән, бүгенге көнне инде иптәшеңдә булган Әхтәм белән. Без бер авылдан, без 8нче классны тәмамлагач, дуслашып йөри башладык. Без инде безнең вакытта 8 еллык мәктәп иде, хәзер 9 еллык инде. Күрше авылга йөридек, интернатта торып укыдык инде, шунда гел ул мине саклап, теге җылытып дип әйтим инде. Шулай күрше авылга элек үсте ачык булган шундый машиналарда йөрдек инде. Җәүдә йөргән вакытлар булды. Шундый игътибарлар күрсәтеп, шулай дуслашып киттек, йөреп киттек. 4 ел йөрдек без аның белән. Мин армиядан көтеп алдым. Дуслык мөнәсәбәтләре кайсыдыр аралыкта чын сөюгә әйләнеп киткән. Шул минутларны хәтерли микән Илзидә? Менә шул балачактан башланган мәхәббәт инде. Ул миңа менә армиядан һәр көнне хатлар яза иде кешегә, теге интернатта әйтәм торып укыдык без. Миңа 9 хат килә иде атнага. Ул иртә дә кичтән инде вакыты бар, шулай йөрәгемне яулагандыр инде.
Шул аннан соң кайткач инде без узакта тормады, 1 елдан өйләнештек. 19 гына яшь. 19 гына яшь. Сиң алган. Ул вакытта шактый язмышымда менә аны беренче тапкыр сезне тапшыруда әйтәм әле. Операция кичерергә туры килде, зур операция. Һәм шушы мәхәббәт тә бәлки тәэсир иткәндер тиз кияүгә чыгуыма. Һәм менә шушы сәламәтлек буенча да, хатын-кыз өлкәсе буенча, нәрсә дип әйтәләр, по женски счастье операция булды. Һәм миңа әйттеләр, кияүгә чыгарга. Кияүгә чыгарга 1 елдан кияүгә чык дип әйттеләр. Балаң булмаска мөмкин. Менә бу серләрне ачам, нишләптер сезнең белән ачылып сөйләшәсе килә. Менә шуннан иртә кияүгә чыктым инде. Сәламәтлегем буенча да инде үкенмим. Тормышым рәхәт, әйбәт, Аллага шөкер. Балаларым булды, 2 балам булды. Һәм инде менә аларны үстергәч, аларны тормыш юлына бастыргач, инде сәхнәгә үземнең хыялымны тормышка ашырып. Улың да бар, кызың да бар. Ничә яшьтәләр инде? Инде зурлар, мөстәкыйль тормышка аяк бастылар. Бу Әхтәм белән булган мөхәббәт бүгенге көнгә кадәр сине озата бара. Димәк, синең шул ук хисләр, шул ук кайнарлыгы, бәлки яшьлектәге кебек һәр иртәдән кичкә хәтле кайнар булып тора алмый торгандыр инде. Әйтәләр бит инде анда теге рус телендә әйтсәк, быйт башлана, хуҗалык башлана. Аның шулай да аның арасында барыбер син төп нигездә аркаланып тора торган кешем бар дип тора аласың. Димәк, синең әлеге вакытка кадәр кичкенә чаклардан башка кеше синең уеңда да, күңелеңдә дә, хәтта җырларыңда, менә синең бик популяр җырларың, күз карашың, акыш сагышы, бу җырларда да синең ниндидер кемгәдер башка җирләрдән килгән хисләргә, ниндидер башылуларга, гашыйк булуларга берсе дә багышлана торган түгел. Шулаймы? Кешелек өчен, кешенең булган күңелләре өчен генә җырлана торган җырлар. Җырларга килгәндә бөтенесе үземнең язмыштан дип әйтә алмыйм. Проблемалы җырларым бар. Кайсыдыр менә ялгыз ана дигән җырым бар минем. Аннан соң үкенечле мәхәббәт турында җырлар бар. Алар барысы да үземнең тормыштан алынса бит инде минем язмышым шундый була. Ләкин мин шулай сайлыйм. Бераз гына проблемалырак темалар сайлыйм инде. Әзрәк аерылып торырга. Булай да күп бит инде безнең бер төрле җырлар теге нәрсә әйтим, төшерәк, шундый һаман бәхетле язмыш турындагы җырлар бик күп. Шуңа күрә бераз гына проблемалар тематикага да сайлыйм. Бөтенесе дә үземнең язмыштан дип әйтеп булмый инде. Бар андый җырларым. Чөнки безнең халык шул кадәрле, менә безнең телевизор караучыларыбыз да миңа дөрес әйтә дип фикерем белән килешерләр. Бездә шундый кызыклыгына бит халык. Кара, үкенечле мәхәббәт икән, кемне уйлап җырлый икән диләр. Бәхетсез мәхәббәт икән. И Алла, бу баланың мәхәббәттә бәхете булмаган икән диләр. Ялгыз ана икән, әнисе ялгыз микән? Менә шундый нәрсәләр бар. Халык ничектер күзәтү буенча, чөнки дә ул элекке еллардан, сугыш вакытларында һәркем үзенең язмышын җырлаган. Һәркем үзенең язмышын җырлап, җырларга салган, шуннан калган халыкта күчергечләр кебек итеп. Инде дә мәктәптән хәзер җыр арасы аерылмасаң да, син мәктәп елларыннан соң сайлыйсың укытучы һөнәрен. Бер вакытта да тузмый, искермей. Кешелектә һәр вакыт алда, кеше аңнарын агарта торган, бу инде бигрәк тә әти-әниеңнең теләге булгандыр, җырдан кала үзеңнең генә түгел, шулаймы? Бу хакларда. Ничек сайланды һөнәр? Менә шулай әйткәнемчә, җырчы иң беренче хыялым минем шул кичкенәдән җырчы булу һәм китапханачы булу иде. Чөнки мин китап укырга ярата идем. Минем күршедә китапханачы апа яши инде, хәзер дә өлкән яшьтә инде. Аның менә китапханага менеп киткәнен генә карап тора идем дә, аның артыннан менә идем. Һәр көнне һәм мин менә авылда бөтен китапларны укып чыккан кеше дип әйтә алам, бик күп укый идем менә авылда яшәгәндә дә. Һәм минем хыялым шул китапханачы иде. Икенче хыялым инде. Һәм шушы сәламәтлеккә бәйле вакыйга булганнан соң инде мин ничектер бу сәхнәгә китү хыялым әзрәк шигенде. Мин Алабуга культура арту училищесына укырга кердем. Һәм мин тормышка чыктым, һәм читтән торып менә укытучы булырга ансы инде яңа хыялым булды. Һәм укытучы татар теле һәм әдәбияты бүлеген тәмамладым. Укытучыда булып эшләдем әле 5 ел укытучы булып эшләдем. Ләкин инде күп җирләрдә эшләсәм дә шушы сәхнә һаман тартты инде мине. Бер дә тыныч кына яши алмадым, күңелне тырмап торды. Редакциядә эшләргә туры килде. Һәм минем нәрсәгә булуга карамастан мин әйтәм, мин сәхнәгә чыгарга тиеш, җырлыйсым килә. Менә шулай итеп тормышка ашырып килә мине. Синең хакындагы мәкаләләрдә буларак итеп билгеләнгән дәресләр алып барган вакытта да балалар белән башта син мөһим җирендә тукталасың, дәресне матур итеп план буенча уздырып бетәсең дә, ахырын гел җыр белән тамамлый торган булгансың, шулай бит.
ничек күңелеңә килде? Юк, җыр юлын чын-чынында сайларга тиешмен дип. Кайсы вакыт аралыгында? Менә редакциядә эшләдем мин шактый гына шушы мәктәптән соң. Һәм инде ничектер һаман күңелне әйткәнемчә кырып тора, җырлыйсы килә. Кайда да җырларга теләү җырлау теләге булгач, мин инде банкетлар, туйлар уздыра башладым. Хит шунда җырлармын дип инде. Публикага җырлармын дип, менә шул вакытта башланды. Мин беренче җырларымны яздырдым. Сәхнәгә чыкканчы мин аудио альбом чыгардым. Ничек булсам шулай ярат. Һәм инде үзебезнең композиторларга, шагыйрьләргә мөрәҗәгать итә башладым. Инде үземнең аерым җырларымны иҗат итә башладым. Менә шул вакытта уйладым, әйтәм, булай булмый инде, вакытны уздырып, гомерне уздырып заяга дип, шулай кирип киттем. Илзидә, бигрәк тә менә әле үзең дә әйтеп торасың, соңгарак калыбрак килдем эстрадага. Сиңа үзеңнең тормышыңда бер кеше чораган. Ул синең шаллыга юлда килгән вакытта шундый бик җитди матур фикер әйткән. Башлап эш башларга теләгең булганда бер качан да соң түгел. Соң булмаячак. Син шуны үзеңә бик каты ассызыклап алып, күңелеңә сеңдереп калгансың да, һәм шул кешегә син бүген дә рәхмәтле булып, шунда ниндидер кискен бурылыш булган, күңелдә, җанда, һәм син карар кылгансың, дөрес эшләгәнсең дип әйтәсе килә, ләкин нәрдә алай гына да түгел, эстрадада җырчы күп, көн тууга тагын яңа җырчы берәү генә дә түгел, унарлап туалар, киләләр, чыгалар. Утка чыккан күбәләкләр, җыелган күбәләкләр күтәрәләр бездә, куркып калмадыңмы? Менә ничек мин хәзер үземне булдырырмын? Син бит шушы эстрадада үзеңнең йөзең генә булырга тиеш. Үзеңнең фикерең, үзеңнең сүзең, үзеңнең үтемең, юлың, сукмагың халык күңеленә булырга тиеш. Куркып калмадыңмы? Югалмаммы бу күпчелектә? Дип. Куркып калмадым инде үземне, мен әйтәм, ни булса да шулай булсын дип хыялыма һаман тырышам, атлыйм, әлдә көрәшәм. Аның өчен бик күп тырышлык кирәк, үзегез беләсез. Акча да кирәк, тырышлык да кирәк, һәр вакыт үз өстеңдә эшләргә кирәк, репертуарны сайларга кирәк. Курку әлбәттә була инде, тәнкыйть, үзеңне бит әле тәнкыйть ягыннан карыйсың. Шундый нәрсәләр булды. Курксам да барасың инде, тырышам, көрәшәм. Инде төркем турында, хәзерге вакытта аерым төркем генә тоткан кешегә финанс ягы бик авыр. Синең бармы үзеңне азрак күтәрешкән кешеләрең, ниндидер шәхесләр сине яклап чыга торганнар, матди ягыңны кайгыртучылар, чөнкиләрдә концерт булмаган вакытта төркем таралса, аны яңалардан җыеп алырга авыр гына. Менә безнең бөек кенә җырчыларыбыз, Айдар Галимовлар, биеклегендә булган җырчыларда төркемне тоту бик авыр. Әлеге заманда күп алар бит инде күп кырлы талант ияләрен туплап йөриләр. Менә моңа ничек ирешелә икән? Төркемне теге официаль рәвештә үземә эшли торган төркемем бар дип әйтә алмыйм, ләкин даими эшли торган артистлар бар. Иң беренче мине шу сәхнәгә чыкканда әйтәсем килә, зур рәхмәт әйтәсем килә үземнең авторларыма. Ул беренче Шәмсия апа Җиһангирова, радиода аның янына килдем инде, аның җырларын башкардым. Аннан соң Фәрит абый Хатыйпов җырларын, халыкчан җырлар, минем репертуарда күбрәк моңлы халыкчан җырларны яратып җырлыйм. Һәм беренче кемгә барырга белмичә, менә шул авторларның җырларын тыңлап үскән кеше бит инде, һәм бик күп популяр җырлар авторлары бит инде. Шулай ук сезне әле эзләп йөргәнем хәтердә, менә инде сезнең белән дә Алла бирсә иҗади элемтәдә булырбыз дип уйлыйм. Менә алар беренче ярдәм итте. Шулай ук Зөфәр Харисов, Татарстанның атказанган артисты, халык артисты инде хәзер. Ул да менә беренче башланганда минем алып баручым булып, минем төркемдә йөрде. Әле менә соңгы арада гына аның белән йөргәнебез юк. Һәм менә хәзерге вакытта Илнар Низамиев дигән Габдулла Кариев театр артисты, Татарстанның атказанган артисты, шулай ук алып баручы буларак йөри төркемдә. Һәм бик башка яңа җырчылар, яшь җырчылар белән эшлим инде. Баянчы Данис Мөхәммәдиев дигән бик матур җырлый да, баянчы да егетем бар. Шулай ук биючеләр алышыныбрак тора инде. Менә шундый кичкенә генә төркем әлегә. Казанда инде, Казанда куйганда, анда әлбәттә зуррак артистларны да чакырам, һәм күбрәк коллективны да чакырам инде. Зур бию коллективлары да була. Шуны 2 тапкыр инде зур филармониядә куйдым концерт. Уңышлы гына. Минем өчен бик уңышлы инде. Белмим, читтән караганда ничектер үземне теге тырышлыгым бушка китми дип нәтиҗә ясадым инде менә шундый концертлардан соң. Канат үсти торган, шундый дәрт бирә торган хезмәт инде. Менә шулай тырышып. Эстрадада һәркем үзенең ниндидер яңа алымын алып керәсе килә.
Әлеге вакытта югалып кала, ничек кенә күренергә, үрмәләргә тырышса да, әгәр дә аның үзенең сүзе, әйтер сүзе булмаса, үзенең күңеле булмаса, халыкка үзе генә булып керә торган бик авыр. Үсү якларда авыр. Синең ниндидер яңалык алып керергә әзерлегең бармы эстрадага? Синең ниндидер яңа алымнар өстендә уйлануларың бармы? Халыкка үземнең генә әйтер сүзем булыр дигән фикерләрең бармы? Әллә инде синдә безнең концертлар бит инде бер төрле, тәнәфескә кадәрлек 1-2 кат солист булган кешебез җырлый, арасында бию, арасында тагын ниндидер юмор, тәнәфестән соң шулар кабатлана да, менә бу алым элек-электән килгән, бик күп еллар кабатланып торган алым. Ул инде бик бөек җырчыларда үтә, әле дә үтә. Чөнки ул җырчының үзенең әйтәсе сүзе әйтелгән, ул кергән инде халык күңеленә. Менә бу алым белән генә хәзер безнең яшьләр беләләр, халык күңелендә әллә ни урын алып булмый. Бу турыда ниләр уйлыйсыз? Бу турыда бик күп планнарым, хыялларым зур. Әлбәттә шул финанска бәйләнеп кала, ләкин мин аны киләчәктә тормышка ашырырмын дип уйлыйм, Алла бирсә. Ул инде икенче төрле заманчарак программа белән, шоу программа белән, анда быелгы менә филармониядә минем әзрәк шундый элементлар булды. Аның өчен бик күп акчалар кирәк әлегә, теге планнар зур. Алырга туры килсә дә, сине бер ена күреп, төшләрдә күреп уянам, сагынуларга уралам, дәшәм айдарым диеп. Айдар, халкың бигрәк кайнар, кочагыңда кайнардыр синең. Кил яныма ышып, алыйм әле кышып, бик сагындым айдарым минем. Айдар, халкың бигрәк кайнар, кочагыңда кайнардыр синең. Кил яныма ышып, алыйм әле кышып, бик сагындым айдарым минем. Бу эстрадада 7 җырлар урын ала башлады. Шуннан яңа алым эзлибез дип, шул 7 җырларны тагын да җитезләндереп, халык бии башлады. Артистларыбыз хәзер тыналып өлгерәлмиләр, тавышны куярга, кайбрак җәлдә булып китәләр, сәхнәдә бийләр. Бу биюне шулай ук берәр көнне килеп берәр нәрсә алыштырыр инде ул, кемдер яңалыгы белән килеп керердер. Ул инде теге ничә еллар буе гел биеп кенә җырлау булмастыр инде ул. Дип уйлыймын инде. Менә синең бу биеп җырлауларга карата карашың ничек? Син бит халыкчан җырларында бик үз итеп җырлаган кеше. Репертуарда минем шундый 7 җырларда, шаян җырларда, халык җырлары да бар. Мин аны аралаштырып концертларда җырлыйм. Һәм бу минемчә теге уңышсыз түгел. 7 итеп җырлыйбыз инде, алай теге кылынып, сикереп, биеп җырлыйм дип әйтә алмыйм, ләкин андый җырда инде шундыйрак дәртлерәк итеп җырлыйсың инде. Үзегез беләсез, сәхнә кешесе. Халык җырларын шулай ук әле халык бик ярата. Һәрбер җырлаучы, тыңлаучысы бар аның. Үзеңә таләпләр иң зурысы диләр. Чөнки кешегә таләп куяр алдыннан шул төркемдәшләреңә иң беренче үзеңне уйлыйсың. Үзеңә иң зур таләпләрең нинди? Беренче, икенче, өченче, дүртенче, кайсы җирләрдә син үзеңә менә шулай булырга тиеш, теләгең белән генә түгел дип куясың бу сәхнә тормышы алдына? Иң беренче таләп ул җырны дөрес итеп җырласам иде, аны өйрәнәм инде, бик озак өйрәнәм. Менә халык җырларын җырлаганда да үзебезнең бик шәхесләрнең җырлаган җырларын инде күп тапкыр тыңлап, аны бик озак өйрәнәм. Аннан соң инде шул композиторлардан киңәш сорап, бик озак өйрәнгәннән соң гына барып яздырам инде мин аны. Беренче таләп шул җырны дөрес итеп, сыйфатлы итеп башкарырга тырышам инде. Аннан соң икенче таләп инде йөз кыяфәт, әле теге биюләргә, ниләргә, шундый түгәрәкләргә, ниләргә йөрим. Үз өстемдә эшләргә тырышам инде, спортка белән дә шөгыльләнергә тырышам, сәхнәдә матур булырга тырышам инде. Менә тамашачы алдында чыгасың. Сәхнәнең алды бар, арты бар. Чыгар алдыннан син нәрсәләр, кемдер дуга кылып тора. Аллага табынып тора, кемдер үзенең кичерешләре белән шулай үзенә теләкләр теләп тора. Чыгып кына китәр алдыннан Илзидә нинди уйларда? Мин менә шул сәхнәгә чыгар алдыннан һәр җырчы теге зур дулкынлану кичерәдер инде, куркадыр. Минем дә шундый дулкынлану бар. Һәм инде миндә шул беренче Әлхәм сүрәсен укыйм. Һәм чыккач кай вакытта кайбер зур сәхнәләрдә беренче юлы онытылган очраклар бар. Шул вакытта шул дуганы укып җибәргәннән соң ничектер
сразу искә төшә җырның сүзләре. Менә шундый кызык моментлар. Мин дә шул Әлхәм сүрәсен укыйм. Беренче. Инде дә сәхнәдән соң концерт бара, кайбер җирдә халык тиз күтәреп ала. Әйе. Тамашачының төрле сүрәткә кергәнен күргәнебез бар. Шулай бит. Төрле кыяфәттә күренәләр. Кемдер шартлап, кайбер төбәктә кул чабулар белән күтәреп алалар, җиңелрәк була концерт. Кайбер җирдә менә китәлми бит, китәлми авыррак. Артист интегә, җырлый, җырда образга да кирергә кирәк. Матур итеп халыкка да ишетергә кирәк. Һәм аны артабан барыр максатың концерт ахырына кадәр булса да күтәреп җибәрергә кирәк. Шундый вакытларда сизәсеңме, ничек күпер салына халык күңелендә, авырлыкларга калганда менә күтәреләлми торганда. Әйе, менә банкетлар белән башладым бит инде. Шуңа күрә банкетларда эшләү миңа шактый гына файда бирде. Мин тәҗрибә бирде, халыкның психологиясын аңладым. Анда да башында теге халык бит инде белми, сине кабул итә, йөзеңә карап, киемеңне карап утыра. Инде беренче бүлекләрдә бит үзегез беләсез шулай тикшереп утыралар. Инәдән җиптән Аннан соң беренче бүлектән соң инде алар белән аралашып, шундый шигырьләр дә укыйм, аралашам да, сөйләшәм дә, шундый контакттан соң халык ачылып китә. Менә банкет уздырганда да шулай теге халыкны күтәреп ала торган шундый якынлык сөйләшү кирәк хәзер халык белән. Шуннан инде менә яратып калалар, күп җирләрдә яратып калалар дип уйлыйм инде. Үземә шундый нәтиҗә ясыйм. Әйе, төрле җирдә төрле шундый публика бар. Аерыламы тамашачылар? Аерыла бит. Төбәк-төбәк, авыл-авыл аерылып торалармы? Инде дә син җайлап кына безнең матур итеп Башкортстанда күренергә теләгең зур. Шулай бит. Башкортстан тамашачысы алдында чыгыш ясаганнарың кайсы вакыт булып өлгерде һәм нинди хатирәләр калдырды синдә? Нинди кичерешләр калдырды? Менә шушы Туган тел каналының милли премия тапшыру тантанасында җырларга насыйп булды. Шунда чакырдылар һәм Башкортстан тамашачысы бик ачык, җылы тамашачы икәнен сиздем. Шул булган авыллар, булган районнардан чыгып әйтәсем килә, Башкортстанда бик җылы кабул итә торган тамашачы, моңлы җырлар ярата торган тамашачы яши. Менә шул файдаланыйк әле Казаннар килгәндә. Менә шушы җирен бигрәк тә менә шулай сызып куясы килә. Безнең Башкортстаныбыз чынлап та моңлы, тавышларга ныграк өстенлек бирә. Инде безнең теге Башкортстан тамашачы җылы тамашачы ул дигәндә дә теге якта утыралар. Юк әле. Без алай гына түгел, бик каты тәнкыйть белән, таләп белән дә мөрәҗәгать итәләр алар артистларга. Бик каты таләпчән тамашачы. Безне үстерделәр әнә шулай алар. Алар юкка барга гына алданып, кайбер вакыт читтән килгәннәр әйтәләр, менә җырлыйбыз тырышып кул чапмый торалар, чөнки җыр тыңлый ул безнең Башкортстандагы тамашачысы. Аны тыңламыйчы бәя бирә алмый ул. Беренче юлларыннан шартлап кул чаба башласа, ул бит аны тыңлап, сеңдереп, үзе итәргә тиеш. Менә шуңа күрә Элзидәнең моңлы тавышы тамашачыларыбыз күңеленә ятыр дип өметтә торыйк. Инде дә шундый матурлык арасында мин сиңа иң дигән бер матур сүз бар бит татар телендә. Шул иңне куя китим әле, якынрак күңелеңә йылышыйм әле, тирәнрәк төпкәрәк төшәсе килә. Бу белешмәләрдә бик кирәк булды. Иң тормышта синең өчен иң бөек нәрсә? Иң беренче кирәкле әйбер сәламәтлек дип уйлыйм. Сәламәтлек булса, бар нәрсәдә ирешеп буладыр дип уйлыйм. Һәм дә әти-әни иң беренче менә хәзерге тормышта иң беренче курыккан нәрсәм әнинең нәрсә әйтүе. Менә мин ничектер мин халыктан да бик кеше сөйләшүеннән дә курыкмыйм, иремнән дә курыкмыйм, башка нәрсәдән дә курыкмыйм. Әни нәрсә әйтер икән, менә шулай тәрбияләнгәнмен, әни нәрсәне әйтер икән дип шулай иң беренче шулай уйлыйм. Минем өчен иң бөек шул әти-әни. Чөнки әни генә яраклашып та түгел, ярарга тырышып һәм усал итеп тә түгел, дөресен генә әйтә. Әни кеше генә. Кайбер кеше күңелеңне китмәс өчен әйтмәскә мөмкин. Шулай бит. Кайфыңны әни дөресен әйтә күзгә карап, ләкин әнинеке дөрес була. Чынчынында да үзе ишетсен, тыңлап торсын, шундый матур кыз үстергән Гөлҗәүһәр бит. Исеме дә бигрәк матур. Үзе гөле дә бар, җәүһәре дә бар, гөлләр, җәүһәрләр кебек балалар үстергән әнкәйгә рәхмәт. Шундый матур, моңлы тавышлы кызы өчен. Илзидә иң ышанычлы дустым бар дип әйтә аласың тормышта. Дуслар алар күп, ләкин серләр сыя торган менә төнлә белән шалтыратып әйтерлек, ярдәм сорарлык дусларым бар. Алар 1, 2, 3 менә әле Башкортстанда да шундый дусны очраттым. Миңа Ходай Тәгалә насыйп иткәндер дип әле уйлап та йөрим инде. 3нче тапкыр килә, менә ул мине теге үз туганыдай кабул итә. Шундый итеп борчылып минем өчен озатты. Менә хәзер дә Гөлнара дустым
гаиләсе мине шундай яратып кабул иттеләр. Интернеттан эзләп табып, минем җырларым аша җырларым шулай таныштырды. Тәлияш, кызыл балам, шык җемелди үзене дә, мәхәббәтенә сагыш иттең, тыра алмадың сүзеңне дә, төшләремә керә аланы да кызыл балам, шунда мине китерсең дип алданам әле һаман. Төшләремә керә аланы да кызыл балам, шунда мине китерсең дип алданам әле һаман. Иң матур сыйфатлары, сыйфат кына түгел, бәлки берничә дип әйтәсең килер кешедә син үз итә торган, якын күрә торган. Ул ясалма булмаган, нәрсә дип әйтим. Шын саф күңелле кеше, ашык йөзле кеше инде. Менә ичендәге тышында булган кешене яратам инде. Һәм синең ортаңнан сөйләп йөрми торган, турысын әйтә торган. Мин үзем шундыйрак кеше. Теге кешене гаип итә торган кешене яратмыйм инде. Ул бит инде сизелә. Ишкерле булмаган кешеләр булсын иде инде арабызда күбрәк. Тормышта әлеге көнгә кадәр яшәлгән гомердә иң гафу итә алмаслык очрак булдымы? Бәлки шатлыкка каршы синдә ул юктыр да. Төрле хәлләр була. Менә эстрадага чыккач та, сез әйткәнчә, төркем туплау бик авыр булды. Һәм кайбер артистлар белән теге сөйләшәсең, аннан соң сүзендә тормый, китеп баралар, башка җиргә китеп баралар. Белмим, бәлки бу тәрбиядән киләме, теге сүзендә тормау, менә шундый очраклар бик күп булды минем. Ләкин гафу итә алмыйм дип, мин алай үч саклап йөри торган кеше түгел. Үзем онытам, тиз онытам. Мин әлбәттә рәнҗетүчеләр дә булды, булып тора инде тормышта. Ләкин тиз онытам, аклыйм үземчә инде. Шулай булгандыр инде, шулай тиеш буладыр инде дип үзем аларны аклыйм мин. Һәм тиз онытып сөйләшеп тә китәм, миңа әйтәләр дә инде, ничек син аны шулай оныттың, сине бит ул менә сатты, менә шулай эшләде дип әйткән кешеләр булды. Ләкин алай үч саклап яшәгәнем юк. Иңнәрдән шәхси тормышыңда шундый гафу ителмәслек вакытларың булмады, беркемдә андый калмадымы хәтереңдә? Кытыршы булган вакытлар була, тормыш аерылырга җитешкән вакытлар булды инде, безнең дә бик шактый яшибез бит, 20 елдан артык. Күпме булып китте? Ләкин 20 елдан артык. Шактый озак яшибез инде. Көмеш туйга табан атлыйсыз инде хәзер. Ләкин алай теге гафу итмичә яшәп булмады. Кайсыгыз шулай да гафу итә? Барыбер да кемнең сүзе аша яхшылыкка атлап чыгасыз? Мин үзем инде сөйләшәм, теге дәшеп, беренче дуслашып, шулай яши торган кеше, мин теге озак сөйләшми йөри торган кеше түгел инде. Һәм андый гафу итмәслек алай зур нәрсәләр булмады инде, гафу итә алгач, димәк, алай авыр хәлләр кичермәгәнмендер дип уйлыйм инде. Синең шулай үзең гафу итә алганны да, үзең иң беренче килеп сүз кушканыңны да әхтәм хуп күрәме? Шуны дәлиллеме кайсыдыр вакытта, кара Ләйзидә, син минем бөтенләй акыллы, менә бу җирдә булды, адым ясамаган булсаң, бәлки икебез ике якка да киткән булыр идек дип. Әллә инде шулай тиеш кебек. Ират бит өйрәнеп тә китә. Һәр вакыт шулай да кебек булыр. Һәр вакытта өйрәнеп тә китәдер инде. Ләкин теге үзе гаепле булганда гафу итенгәне бар, гафу итенә. Шундый кызу халыклы, без икебез дә шундый кызурак кешеләр. Баштарак беренче елларда бик теге авыррак яшәдек дип әйтим инде. Икебез дә кызу халыклы кеше. Мин инде тиз кызам һәм тиз сүнә торган кеше. Һәм ул да кызу халыклы булгач, баштарак бик яшәүләр бик читенрәк булды, ләкин хәзер инде ничектер ияләштек, җайлаштык дип әйтим инде. Ул дулаганда мин дәшми торам. Мин дулаганда ул дәшми тора, менә шулай яраклашып яшибез. Һәм гафу итенгәне бар, гафу итенә. Шундый халкы өчен иногда кайвакыт инде шундый. Телевизор караучыларыбыз әти якта утыралар инде, бу җырлый инде, гастрольләргә йөри инде, ирнише икән, иде аның һөнәре кем икән дип бу кызыксына торган сораулар инде берсе. Илзидә. Беренче эстрадага чыкканда, ирем беренче минем администраторда булды, йөртте дә безнең коллективны. Йөртте, менә хәзер инде узган ел сәламәтлеге белән проблемалар булып алды.
аягына операция кичерде, шулай ук. Шундан бирле жүргәне юк, үзем дә инде йөртәсем килми. Ул төзелештә эшли, төзелеш өлкәсендә прораб булып эшли. Баштарак авыррак булды инде үзем генә йөргәндә, көнләшү дә бар бит инде, көнләшү сез генә безнең татар ирләрендә юктыр да инде көнләшмичә яшәү. Ләкин хәзер ияләшеп килә, әйткәнемчә мин бит инде бу хыялым күптәннән килә, һәм мин аңа аңлаттым. Мин нәрсә булса да инде үземнең юлымнан тайпылмыйм дип мин аңа ныклы итеп әйттем, һәм аңлап яшибез инде. Иң кыйыны синең өчен менә күтәрелеш чоры әле киләгенә. Балкысларың алда, амин булсын. Иң кыйыны барыбер да менә бу син сайлаган юлда нәрсә синең? Хәзер бит инде яшерен батырын түгел, теге җонлы куллар кирәк, шундый ярдәмчеләр, шундый киңәшчеләр бик күп кирәк. Менә шундый кешеләрем бик әз сирәк, шундый кешеләрем әз. Шул авыррак инде әзрәк. Үземә күбрәк йөрергә туры килә, бик күп авырлыклар, каршылыклар белән очрашырга туры килә. Менә шул өлкәдә әзрәк кыенлыклар кичерәм. Тормышыңда үзеңнең карар кыла килгәннәрең үзе девиз сайын аралашып барган кебек, үзеңнең уйларың да бер кадәр синең турында белешмәләр дә алганмы? Шулай да тормыш девизың бүгенге көнне нинди синең тормыш? Бер кайчан да тукталып калмаска дигән девиз белән эшлим. Төрле вакыт була, күңел төшкән вакытларда була. Теге сәнгать кешесе бигрәк тә шулайдыр дип уйлыйм инде, хис кешесе бит без. Канат тиз генә салынырга мөмкин. Всё булды, булмый бу дип үземне инде сөйрәп чыгарып, всё син Илзидә тырышырга тиеш, басырга тиеш дип шулай шундый девиз куеп шулай эшлим инде. Социаль челтәрләр безнең тормышыбызга теләсәк теләмәсәк тә бик көчле киганымнар белән килеп керделәр һәм безнең күңел казанында бездән сорап та тормыйча керәләр дә, кемдер үзенең начар аяк киеме белән болгап чыгып китә, начар су булгатып киткән кебек сорап тормыйча, ишек кагып кирмиләр. Язакың бармы, юкмы сорап тормыйлар хәзер. Кемдер шундый якты матур сүзләр белән уйламаган җирдән кәефеңне күтәрә, матур комментарийлар калдыра. Мөнәсәбәтең нинди? Инстаграмларда бик каты язып кенә эшлисең, күреп торам мин, һәм контакт челтәрләрендә. Мөнәсәбәтең нинди? Менә бу тәнкыйтьчеләргә тәнкыйтьче генә дип әйтеп булмый. Кайбер кеше махсус синең күңелеңне өтә, шәништерә, махсус кишеткән капчыгы кебек менә синең тирәңдә. Кайбер кеше бөтенләй ничек мөнәсәбәтең буларга? Ничек син начарлыкка дип язган комментарийга ничек җаваплыйсың? Җавап бирәсеңме син? Әллә инде күңел белән авыр булса да аласың да калдырасың, тынычланасыңмы ничегрәк? Баштарак әлбәттә бик авыр иде. Теге елешмәгән бит әле социаль челтәрләрдә алай бик алга китмәгән вакытларда үземә тәнкыйтьне бик авыр хис итеп, күңел төшенкелегенә бирелгән вакытларында инде хәзер киресенчә мин теге кызыксынам. Киемнәрне тикшерәләр, манерларны тикшерергә мөмкиннәр, тавышны әйтергә мөмкиннәр, ләкин алар бик күп түгел. Ләкин шулай да мин кызыксынып аларны бик укыйм, тикшерәм. Әлбәттә җавап биргәне бик теге әшәке сүз белән язмаган булса җавап бирәм, ләкин сүгенү, шундый сүзләр очрый икән, әлбәттә инде аңа язмыйм инде. Ул аны бар бит психологический отклоненияләр мин тайпылы шундый кешеләрдә булырга мөмкин бит. Шуңа күрә аларга җавап бирмичә генә калдырам. Иң күңелеңне кайтарган, бәлки инде бик каты үзең әйтмешли сүгенә торган сүзне эфирга чыгармабыздыр. Иң күңелеңне кайтарган комментарий, ул уелып кала бит. Ул яшәргә өйрәтә әле ул. Мин алдан сиңа әйтмәстән дә әйтәм. Ул канатларны киресенчә биегрәк күтәреп, димәк мин әле минем турда сөйлиләр икән, мин әле бармын. Кызыксыналар бит әле. Сиңа шулай да менә килгән шул комментарийлар арасыннан иң кыен дип күңелгә кабул ителгән хәтердә калганмы? Ни дип язганнар иде анда? Анда фонограммага җырлыйсың бит дип язган иде бер ханым булганмыдыр инде, ул үзенең исеме белән түгел, бөтенләй Маруся Ләкимова дип язылган. Алар шулай әйтәләр инде. Аның страницасы да юк. Мин аны уйладым инде, теге миңа бәлки көнләшү белән караган кеше булгандыр дип тә уйладым. Ләкин бу дөрес түгел бит дип яздым инде мин аны. Каян беләсез сез аны, мин дөрес түгел. Без фонограммага җырламыйбыз дип шулай җавап бирде ул миңа. Мин менә шул бик теге күңелемә тиде, чөнки дөрес түгел. Фонограммага җырлаганым юк. Шул әзрәк борчылдырды мине. Менә бу сорап карадым. Шәп кенә җавап та, бик шәп кенә сорау да булып куйды урынында гына, чөнки менә бик күп тамашачыларны борчый бу сорау.
Һәм синең җавабың да моңа. Әгәр дә синең шул хәтле меңәрләгән комментарийлар арасыннан фәкать шушы комментарийга йөрәгең әрнеп калган икән, димәк син киләчәктә чынлап тор җырчы булам дигән кеше дип утыралардыр телевизор караучыларыбыз. Чөнки бу бик каты, шундый катгый мәсьәлә, халык каршы торган түгел. Иң ансында әйтми булай тәмле, иң рәхәт комментарий ким язды икән Илзидәгә? Ул рәхәт матур комментарийларны һәр көнне киләләр. Кем икәнен дә теге аерым белмим инде, бик күп дуслар бит инде нидә ВКонтактеда да, Инстаграмда бик актив язам дип белмим, теге постларны әле бик оста яза белмим, дөресен әйтәм. Һәм анда подписчикларым да бик күп түгел әлегә. Илзидәгә карап, телевизор караучылар үзләре күреп торалар. Иреннәр бүртмәгән, кашлар үзенеке, күзләр үзенеке, чәчләр искитмәле. Заман җырчысы инде үзе, хәзер бит Инстаграмнарда да моңа да ияләшеп бетте халык. Шуңа күрә мөнәсәбәтең нинди? Менә син гади, нәзакәтле, инсафлы, нәфис татар ханымнарның яшь кызларга алыштыргысыз ханнарын берсе булып торасы. Моңа мөнәсәбәтең ничек? Яшьтән үк син килешәсеңме кызларның яшь кенә килештә үзенең чибәрлеге, гүзәллегеннән тайпылышта булып, шундый үзе белән гамәлләр кылулары? Килешмим, хәзер заман шундый бит инде. Шул яшь кенә матур кирфекләр белән кирфекләр куйдырганга мин үземнең кызыма да әйтәм, куйма хәзер үк кирәкми дип инде. Гомер узгач та 40-лардан соң ярыйдыр инде. Ләкин заман алга бара, бу кирәкле нәрсә, сәхнәдә дә алга таба бәлки мин дә тырышырмын дип әйтәм инде. Әлегә кадәр алай үзгәртмәдем. Ләкин карашым нәрсә тискәре түгел, ләкин яшьләргә бик кирәкми, чөнки үзеңнең табигый матурлыгыңны бетерә бит инде. Бәрбер химия ясалмай берләр, кирфекләр, иреннәр, алар инде бетерә торган нәрсәләр, химиялар. Иң спорт белән дә шөгыльләнә торган иде мәктәп елларынан дип дә әйтеп тә куйдың яраткан спорт төре. Хәзерге вакытта фитнеска бик йөргәнем юк, ләкин өйдә инде шөгыльләнәм. Минем тренажерлар да бар. Өйдә тырышам инде. Әле өйдә мәшәкатьләр булды. Өйләр алып, шуның белән фитнесларга йөргәнем юк. Физик эш белән күбрәк шөгыльләнәм бу арада. Аш-су белмәсен яратам икән, иң яраткан әзерләгән ризыклары нинди икән дип тә тора торгандыр безнең телевизор караучыларыбыз. Аш-су белмәсен яратсаң да, яратмасаң да туры килә. Булырга, ләкин пешеренергә элек бик еш пешерә идем инде. Балалар кичкенә вакытта сәхнә булмаганда, хәзер сирәгрәк теге табашлары пешерелә инде. Гәүдәне тотырга да бит инде бик табашы пешерергә тырышмыйбыз. Ләкин өчпочмак, манты, шундый итле ризыклар инде ул бездә һаман бар. Шундыйларны яратабыз инде. Инде матур итеп киенүләр бик модага керде. Модага керде генә түгел, син әйтмешли, энәдән үткәрәләр, күздән үткәрәләр, кайсы әйбер кигән, инде концертыңны алыштырып торсаң да, бу яктан мөрәҗәгать итәсеңме, тиктиреп аласыңмы, кемдер дизайнерларың бармы, алып кайтучылар бармы, сиңа ничек киенәсең сәхнәләрдә? Менә клипларыңда карыйлар, бүген дә безнең тапшыру барышында карый баралар. Сәхнәдә аерым дизайнерым бар дип әйтә алмыйм, ләкин мин бик узак үзем эзләнәм, үземнең гәүдәмә туры килгән фасоннарны дип әйтим инде. Тиктерәм күбрәк, күп очракта тиктерәм. Һәм инде очраган бик узак эзләнгәннән соң инде оригинал булган шундый күлмәкләр үзем шулай сатып алгалыйм. Шундый. Бер бөтен сине матур, моңлы тавышың белән эчке күңел халәтеңә якынрак иттереп
җитештердек, тамашачыларыбызга якын айттык. Һәм инде күңеллерәк сорауларга да тукталмый булмый. Иң кызыклы вакыйгалар балачактан, эстрадада, бәлки гастрольләрдә йөргәндә нинди күңелдә уелып калган вакыйгалар бардыр, юк түгелдер дип ишетәсе килә бит әле Зидә. Һәр концерт, һәр күлмәккә аерым туфли киябез бит инде, аерым минем аяк киемнәре салынган, шу чемоданым бөтенләй калган, сумкам өйдә. Һәм зур гына клуб, зур гына мәдәният йорты инде. Халык та шактый гына күп җыелды. Нишләргә дә белмим, шул вакытта зав клуб мәдәният директоры үзенең туфлиларын алып килде. Кызының да, үзенекендә менә кешенең ярдәмчеллеге, шундый ярдәмчел кешеләр очрый һаман. Һәм аның ике туфлин киеп шулай чыктым. Һәм үземнең сапагым. Шулай чыгыш ясаган идем, минем өчен шул бик истә калды. Андый чираклар була инде. Шушы елмаюны йөздә саклыйбыз тапшыру ахырына кадәр һәм иң яраткан мизгелең язлар, җәйләр, көзләр, кышлар арасында шундый моңлы сандугач бу Илзидә кайсы ярата икән? Иң яраткан һәр ел фасылының үз матур вакытын яратам. Көзнең теге сары, кызгылт яфрак ярганда, мин шушы көзне яратам икән дип уйлыйм. Аннан соң инде бәсле матур кышта, кышка үлеп гашык булып йөрим инде, шуны хыялланып. Яз көненең үзе теге кышлар сайраганда, менә хәзер җәй башында, яз көнендә, май айларында, анда да бик яратам. Кар эргән, мин аны аерманы әйтә алмыйм, һәр ел фасылын шулай яратам. Шәшәкле матур фикерләр тинәлеп кенә торганда, Башкортстан тамашачыларына, телевизор караучыларыбызга ниләр әйтеп калдырасы килә? Чөнки ул әле текле аягың белән дип торган безнең өчен яңалык кына булган Илзидә Госманова. Һәм шулай ук үзенең киләчәгенә дә Илзидә нинди теләкләрдә калыр иде икән? Иң беренче шушы телевизор караучыларны, Туган тел каналын яратып караучыларны иртәгә булачак зур бәйрәмебез, Гаит бәйрәме белән, Ураза гаите белән чын күңелдән котлыйсы килә. Аларга саулык, сәламәтлек, гаиләләрендә иминлек, бәхет, шатлыкта, байлыкта, муллыкта яшәүләрен телим. Һәм дә инде тамашачыларга әйтәсе килгән сүз, менә хыялымда бар, киләсе сезонда Башкортстанда, Уфа шәһәрендә, күп кенә районнарда концертлар белән, гастрольләр белән чыгарга Алла бирсә, инде үземнең концертларыма чакырып калам. Тамашачыларымны көтеп калам. Кызыклы программабыз, кызыклы гына, күп кенә матур артистлар катнаша, моңлы җырчылар катнаша. Шоу программа безнең инде теге моңлы гына җырлар түгел, күңелле, дәртле җырлар да бар, дәртле эксклюзив номерлар да бар безнең. Шуңа күрә концертларымда көтеп калам. Шуны әйтәсе килә. Күрешергә язсын. Я исән бул, хуш инде. Син китеп тә өлгермәдең, минем күңел буш инде. Сагындым да шул инде. Шулай җырлаган. 4 юллыкларда халкыбыз, бер-берсенә минем синең күңел белән үзебезнең Башкортстан халкы күңелен тоташтырган минутлар ахырына якынлашты Илзидә. Ләкин бу минутлар гына ахырына якынлашты. Тоташтыра торган күпер аралыкларында әле һәр даим синең җырларың туган телдә генә түгел, үзең гастрольләрдә, концертларыбызда йөргән илләрдә яңгырап торыр да, әле генә бу шигъри юлларда әйткәнчә килгән иде. Илзидәнең китер вакыты да җитте, менә инде дип, әле килеп торып, әле китеп торып, аралашып, Башкортстан белән дуслыгыңны җырлар аша ныгытып, матур иҗат түрләрен яуларга Ходай насип әйләсен. Әйе, күңеле матур, җырлары моңлы, тирән фикерле, уйлары якты булган Казан кызы, Татарстан кызы, Башкортстан тамашачысына иң җылы теләкләре дә калды. Мин дә кабатлап әйтәсем килә, әлбәттә рәхмәт әйтеп, олы юлларны якын итеп килгәне өчен җырларда, яңалардан, туган тел дулкыннарында да без аның моңнары белән очрашып торачакбыз дип. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, күзгә күз карашып тапшыруы ахырына якынлашты. Эй, гомер, без дулкыннар, дулкын яра уйлар, көннәр уза, еллар уза. Шул дулкын күңелләрегезнең ярлары буласы килә. Шундый теләкләрдә калыйк әле бер-беребезгә. Инде һәр даим чыгарылышта булган күзгә күз карашып тапшыруын кемдер, кайчандыр, кем хакындадыр карап өлгермәгәнсез икән, һич кенә дә хәүфләнмәгез. YouTube каналында шәхси Зифа Гаева битендә һәм шулай туган телнең YouTube каналы битләрендә дә кирип әледән әле кабат
карый алу мөмкинчелеге бар. Очрашып торыйк. Сау булыгыз.